Чистопольская кадетская школа-интернат имени Героя Советского Союза Кузьмина Сергея Евдокимовича. Ученица 10 Б класса Багаудинова Адиля Ремисовна. Гыбла Тукай. Субханалла. Сабый чакта укытканда мине хәлфә, рәхмәт анар, өйрәтте бер яхшы нәрсә. Субханалла, дию әйтү тиеш диде. Бермән яманнан туган айны күрсәң. Шул заманнан барлы айның туганына һәм дә алтын көпчек төсле туганына карап, күңелем минем хәйран кала, диям шунда субханалла, субханалла. Бу әйтүем хәер минем гадәт көнгә. Бу бер төрле дини булган әдәп көнгә бер вакытым бар. Чын күңелемнән укыйм моны. Хәлфәм, ясуын сиңа һәман рәхмәт көне. Менә нәрсә? Күрәм, бөгзән сөйгөнемне, көннәр, төннәр гайшык белән көйгөнемне. Хәлфә, шунда минем телем тотылгандыр, эшкә кушам шул ук белгелемне. Туган айга охшаш йөзе, башы аның. Яңа туган айга охшаш кашы аның. Күңелем аңа карап торып хәйран кала. Укыйм чынлап субханалла, субханалла. Әгәр күрсә, шул ук матурны, Гайнәдинәр, гади генә Көнбәдинәр, Шәмсидинәр, субханалла дию кайдасын аларга? Укымаганалар бер нәрсә белмиләр. Әгәр хәлфә мин дә шулай надан булсам, синән гыйлем ала алмыйча калган булсам, әйтер идем, шулар кебек мин гайнафынсыз. Әйе, бигрәк матур икән чукынган кыз.